Сәлем достар, сезнең белән уймак тапшыруы һәм мин Мәликә. Һәм бүген безнең кызыклы уеннарыбызда икенче татар гимназиясе укучылары катнашачак. Сәлем дуслар! Мин сезне күрергә бик шатмын кызлар һәм тизрәк дусларым белән таныштырырга телим. Сезнең командагызның исеме? Чәчәкләр! Сезнең командагызның исеме? Кояшлар! Бүген чәчәкләр һәм кояшлар көч сынашачак, безне бик кызыклы уен көтә. Беренче турны башлыйбыз. Кояшлар һәм чәчәкләр белән беренче уеныбызны башлап җибәрәбез. Хәзер аларны эстафета көтә. Командалар чиратлашып, бер үк күнегүне эшләргә тиеш булачаклар. Димәк, сез аякларга һәм кулларны артка куеп, шулай иттереп басасыз. Тупны корсагыгызга куясыз һәм шул кире шушы кеглелар тирәсендә тегендә һәм кире кайтырга тиеш булачаксыз. Һәрбер уенчы моны чиратлашып ясый, мин вакытны исәпләп торачакмын. Кайсы команда моны тизрәк башкара алачак, шул команда бу турының җиңүчесе булачак. Безнең һәр вакыттагыча штрафларыбыз бар. Әгәр дә сез берәр кеглені төшерәсез икән, мин сезнең вакытыгызга 5 секунд вакыт өстиячәкмен. Димәк, стартта Кояшлар командасы, мин аларга туп бирәм. Урнаша аласың баштан ук. Мин сызгыргач кына башлыйсың. 1, 2, 3. Киттек. Опа. Беренче кегле. Иде куям. Син алга атла. 5 секунд булды. Дәвам итәбез. Икенче уенчы әзерләнә ала. Булды, тупны бирәбез һәм дәвам итәбез. Дегез. Вакыт бара. Куй тизрәк, вакыт бара. Туктатмыйм, әйдә. Вакыт бара. Әйбәтләп куй, аннары гына атла. Кегледә төште 2. 10 секунд булды. Сен баштан яхшылап урнаштыр, аннары бар. Менә бит. Хоп. Кеглені гына төшермә, сезнең командагызда инде 10 секундлык штраф бар. Бар да әйбәт, борчылма. Куй, урнаштыр, аннары бар. Икенче кегле төште. Өченче инде булды, әйдә. 15. Әйдә. Өченче уенчы дәвам итә. Әйдәгез тизрәк. 20 секунд. Ага. Орты белән китте. Ярар. Алай да ярый. 5. Кызыклы булды бу. Бөтен кеше алды белән барды, ул арты белән. 6. 30 секунд булды. Әйдә, бераз гына калды. 35. Әйдә. Булды, мин вакытны туктаттым. Так, баштан артың белән бару яхшы фикер кебек иде, ләкин соңыннан кеглеларны күрмәүең аңлашылды. Ярар. Димәк, 35 секундлык штрафыгыз белән сезнең нәтиҗәгез 3 минутта 40 секунд. Сезгә тизрәк булырга кирәк булачак. Командалар урыннары белән алышына. Сез рәхим итегез монда, сез монда, һәм без уеныбызны дәвам итәбез.
O'yinimizni davom etamiz. Startda Sheshaklar komandasi. Rahim etigiz to'p sizning. Men sizg'irg'ach boshlaymiz. 1 2 3 Ketdik. Oshiq meshag'ina bora. Ikkinchi o'yinchi hozirlana. Bo'ldi, to'pni beramiz. Afarin. Bir keglida turishmadi haliga. Tak, tag'in ketdi. Ikkinchi o'yinchida bizning to'pni ishlab turib o'rnashmay bir komandada. Aha. Shushibgina bora kibik. Tak, tuzatib qo'ydi-da, davom etdi. Birozgina qoldi. Oshiq-moshiq oxiriga qadar borib yetsin. Ham 3-o'yinchi boshlay. Hop, birinchi kegli tushdi. Ayda davom etamiz. 5 sekund. Eng qo'rqinishi to'pning kegliga tushuvi. O vaqtda to'p bilan da vaqt yo'qala, kegli bilan da vaqt istala. Tak. Alay yaramay. Qursoqqa. Mana shulay. Tak. Birozgina qoldi. Men vaqtni to'xtatdim. Bo'ldi, afarin. 5 sekund vaqt istim Sheshaklar komandasina. Hamolarning natijasi 2 minutda 33 sekund. Bu turda Sheshaklar jengdi. Biz davom etamiz. Shiratdagi turimizni boshlab jibaramiz. Hozir biz komandalar bilan birgalashib puzzlelar jiyashamiz. Ular endi qo'rshilarinda men 3 ga qadar sanab bitirgach, ham sizg'irgach, siz qarazlarni kerakqa borasiz, ham rasmni jiya boshlaysiz. Jiyib bitirgandan so'ng butun komanda qo'llarini ko'tarib, ham onda bo'lgan sport turini, yesa o'yinni o'targa tegish bo'ladi. Demak, hozirlandik. 1 2 3 Tezrak, yerga tatandilar. Tak, sheshaklar hamon butalalar, yangidan sutib jiyalar. Sheshaklarning aydagiz, vaqtingiz bor hali, quyoshlar jiyib bitirmadilar hali. Narsadir topildi. Tak, ko'z tiydirdim quyoshlarga. Narsadir topdilar sheshaklar, yarar. Barisi-da shundan. Yangi bir istemadim. Mana bit.
Yok, эшләп бетермәдегез. Бу тоташ бер рәсем түгел. Булды, нинди спорт төре? Баскетбол. Шәшәкләр командасы беренчерәк булды. Менә табылды ул хоккеистның урыны. Димәк, кызларда хоккей иде, бераз гына җитмәде җыеп бетерү өчен. Афәрин, бу турда шәшәкләр командасы җиңде. Ә без, дуслар, дәвам итәбез. Чираттагы уйныбызны башлап җибәрәбез. Хәзер безне бик кызыклы бәйге көтә. Командадан 2 кеше капма-каршы басты инде. Бер уенчының кулында кыршау. Хәзер алар шушы кыршауны бер-берсенә тәгәрәтәчәкләр. Өченче уенчы менә шушы тупларны бу кыршауга атарга тиеш булачак. Димәк, монда 15 туп, һәрбер команда 15-шәр туп атып карый. Кайсы команда күбрәк туп кертә, шул команда бу турда җиңүче булып саналачак. Рәхим итеп, башлый аласыз. 1, 2, 3. Так, мин моны санамыйм. Юк, син кулыңны керттең. Бер-берегезгә дәвам итәбез. Әлегә булмады. Бер-берегезгә. Тәгәрәт. Менә барга табылды. 1. Дәвам итәбез. 2. Тәгәрәт. Булмады. 3. 4 саныйм. Yok, булмады. 5. 6. 6. Yok, борчылма. 6. Булмады. 7. Так, әкрен. Yok, так, орткарак. Әйдәгез әйбәтләп, кызлар, аңа ярдәм итмисез сез булай. Менә 8. 9. Һәм соңгысы 10. Булды. Афәрин, кызлар. Димәк, шәшәкләр командасы бу турда 10 балл җыя алды, ә без дәвам итәбез. Уйныбызны дәвам итәбез. Кояшлар командасы стартта. Димәк, тупны инде алдык. Кызлар әзер. Башласак була. 1, 2, 3. Юк. 1. Юк. Эләкмәде. 2. Юк. Ашыкмагыз. 3. 4. Эләкте. 5. О, кыршауыбыз китте. Так, дәвам итәбез. 6. 7. 8. 9. Тагын китте. 10. Так, 2 топ калды. 11. Һәм 12. Булды. Афәрин, кояшлар командасы җиңдегез. Ә без дәвам итәбез, дуслар. Интеллектуаль турыбызны башлап җибәрәбез. Хәзер без командалар белән кызыклы сорауларга җавап бирәчәкбез. Һәм бу сорауларның барысы да спорт белән бәйле булачак. Сорауларны мин чиратлашып бирәчәкмен. Сезнең уйлап алырга вакытыгыз булачак. Һәм дөрес җавап биргән очракта мин сезгә баллар бирәчәкмен. Бу тур өчен күбрәк баллар җыйган команда бу турның җиңүчесе булып саналачак. Башлыйк, әйдәгез, сездән шәшәкләр командасы. Беренче сорау. Нәрсә ул? Хэт-трик. Бу бокс уены. Юк. Футбол уены. Футбол белән бәйле, әйе. Ләкин футболдан ниндидер күренеш ул. Хэт-трик. Хоккейда да булырга мөмкин. Гол. Гол белән бәйле. Дәвам итәбез. Хэт-трик, гол белән бәйле, футбол, хоккей белән бәйле, әйе. Ниндидер үзенчәлекле гол төрі бу. Победный гол. Юк. Решающий гол. Юк. Лучший гол. Юк. Гол в президента. Юк. Да, и как же. Гол. Юк.
2 кеше Когда түгел его анда. забить не могут. Юк, ал иде түгел. Идекс белмейбез ахрысы, әйеме хет-трик. Гол белән бәйле дидек, футбол, хоккей белән бәйле дидек. Һәм аның исемендә трик дигән сүз бар. Аны әйе, 3 раза гол подряд. алай ук түгел. Әйдәк сүзем әйтәм инде, бер кеше бер уенда 3 тапкыр гол кертә. Менә бу хет-трик дип атала. Исегездә калдырыгыз, киләчәктә бәлки кирәк булачак. Дәвам итәбез сезнең белән, дуслар. Данис Зарипов нинди спорт түрі уенчысы? Данис Зарипов. Футбол, Юк. хоккей, Хоккей. Килешәбезме? Килешәбезме хоккей белән? Әйе. Әйе дип әйтәләр кызлар, һәм дөрес эшлисез, чыннан да ул хоккеист. Әгәр Казан буенча игътибар белән карап йөрсәгез, аның бер җирдә хәтта сурәте дә бар. Нәкъ менә Татнефть арена каршында. Данис Зарипов. Шуны күргәч искә төшерерсез. Дәвам итәбез, чираттагы сорау чәчәкләр сезгә. Үзе тимер аякка охшаган, ләкин тәгәрмәчле. Нәрсә ул? Әйе? Ролик. Роликлар. Нәкъ шулай. Җәй көнне тимер аякта йөреп булмый, шуңа күрә без роликларда йөрибез. Афәрин, дәвам итәбез. Кәшәкә белән нәрсә эшлиләр? Сау кәшәкә. Менә уйларга кирәк шул нәрсә ул кәшәкә. Булай әйтсәм, ул артык җиңел була. Кәшәкә. Әйтмим. Моның русчасын мин әйтмим. Туп. Юк. Баскетбол. Без инде бу спорт түрі турында сөйләштек сезнең бит. Баскетбол. Юк. Хоккей. Хоккейда, әйе, кәшәкә дигән нәрсә бар. Нәрсә ул? Коньки. Коньки тимер аяк булды бит инде. Гол. Юк. Булмады инде җавап. Кәшәкә ул клюшка. Барысын да әйттегез дидек. Шайбаны әйттегез, тимер аякны әйттегез, хоккей булып җитсен өчен клюшка гына калды. Һәм клюшка белән алканы капкага кертәләр. Алка ул шайба. Димәк, җавап булмады. Без дәвам итәбез чәчәкләр командасы белән. Сорау сезгә, дуслар. Боулингта бүтән кеглеларны да төшерү нәрсә дип атала? Бүтән әйберләрне сразу. Әйе, менә бер шарны тәгәрәттең. Бүтән кегл. Бүтән кегл. Әйе, бүтән кеглелар төшә. Джекпот. Юк. Җавап юк, ахрысы юк. Ул страйк дип атала. Страйк. Әйе, страйк. Анда боулингка барган булсагыз, бүтән кеглеларны төшергәч, хәтта язуы да зур иттереп чыга. Страйк дип атала. Чираттагы сорау сезгә, дусларым, һәм бу соңгы сорау булачак. Боулинг шарында ничә тишек бар? 3. 3. Нәкъ шулай. Дуслар, шуның белән безнең интеллектуаль турыбыз тәмам. Бу тур өчен нәтиҗәләрне сез экраннарыгызда күрә аласыз. Гомуми нәтиҗәне без берничә секундтан соң язарбыз. Бүгенге уеныбыз тәмам, кызлар. Сезгә бик зур рәхмәт. Миңа сезнең белән күңел ачу бик ошады. Сезгә дә ошагандыр дип өметләнәм. Хәзер исә нәтиҗәләрне игълан итәргә вакыт җитте. Безнең бүген 2 бик көчле команда көч сынашты. Һәм бүгенге уеныбызның нәтиҗәсе 2-гә 2 дуслык җиңде. Котлыйм! Безнең исәп тигез. Афәрин, кызлар, булдырдыгыз, бер дә сынатмадыгыз һәм үзегезнең чын спортчылар икән исбатладыгыз. Дуслар, сезгә безнең белән булганыгыз өчен зур рәхмәт. Спорт белән шөгыльләнегез, аның белән кызыксыныгыз һәм уймак тапшыруын карарга онытмагыз. Бүгенгә исә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз!